TMTV. Чао! Менің есімім Рамиль Шарафиев, һәм сіз TMTV каналында музыкаль қаймақ тапшыруын қарайсыз. Кімге таксист, кімге оқытушы, кімге волейбол тренері болырға язмаған. Бүгінгі шығарылышта артистларның көнекмәләрін ашықларбыз. Жыршылар қойда эшли алырлар иде икән, шул сұрауға да жауап табырға тырышырбыз. Якынрак килеп утырыгыз. Без башлыйбыз. Иң элек бу атнаның музыкаль яңалыгы белән якыннан танышыйк. Хит-парадка җырчы Ильсаф килеп кушылды. Күптән түгел генә ул клип төшереп йөргән иде. Хәзер шул премьераны сезгә дә тәкъдим итәчәк. Алай дип уйламадым исемле җыры белән Ильсаф рәхим итеп карагыз. Şişmelerinin su tavuşun yaratam Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım Olay dip uylamadım Müterdim uylamadım Yaşağıma turşağım Üterdim uylamadım Su boyunda su eğlene Tulgana kübeklene Dünyası eğlene 18'de 19'da Bar dünyası eğlene Olay dip uylamadım Bulay dip uylamadım Olay dip uylamadım Bulay dip uylamadım Yaşağıma turşağım Müterdim uylamadım Üterdim uylamadım Şakların gel şokların Senin de biter eli Olma kebek matur şağın Nisine düşer eli Olma kebek matur şağın Nisine düşer eli Olay dip uylamadım Bulay dip uylamadım Olay dip uylamadım Üterdim uylamadım Yaşağıma turşağım Üterdim uylamadım Yaşağıma turşağım Üterdim uylamadım Yaşağıma turşağım Üterdim uylamadım Üterdim uylamadım
Эфирны Динара Рахимова дәвам итә. Динара бала вакытта кешеләргә ярдәм итәргә, көченнән килгәнчә булышырга тырышкан. Минем белән якыннан аралашкан кешеләр беләләр, мин бик киң күңелле кеше. Булдыра алганда да, алмаганда да ярдәм кулы сузам. Бала вакыттан үземне ак халатлы табиб итеп күрдем, әмма иҗат юлына кирип киттем. Хәзер кешеләрне музыка белән терелтәм ди Динара Рахимова.
Әйдәгез дуслашыйк, безгә социаль челтәрләрдә кушылыгыз. TMTV-ны YouTube'да, Instagram'да һәм ВКонтакте табыгыз, язылыгыз. Биредә иң кайнар яңалыклар, клипларның премьерлары һәм тапшырулар. Ә без бу урында музыкаль каймакны дәвам итәбез. Салават һәм Гүзәлемнең маҗаралы клибын бергәләп карап китик. Рольләрне башкаралар. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Әйдә Гонсалес, тизрәк, башланам бит инде. Луис Альбен, Мин моны Габриэль ашамыйм, Фонтана, шымак туа. Салвати Минханес һәм Гузелимио, Тропикан һәм Тропиканка сериалында. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең, күңелемә уеп язылган. Özlep siyarışın, canım diyarışın. Yarı ele şirdesin bulgan. Yandarım, ağla yürekne utlama. Hele karışın, sinde aşık. Aşık mıydı, vakdeleşik mele canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yandarım, ağla yürekne utlama. Hele karışım, sinde aşık. Aşık mıydı, vakdeleşik mele canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Tügül bir avnede barısını güne. Yaşısılar kiler kadirler. Күңел бердә туймас, бер ниләрдә булмас, синең сөюеңнән тәмлерәк. Yandırıp ağla yürekne utlama. Hele karışın, sinde aşık. Aşık mıydı, vakdeleşik mele canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yandırıp ağla yürekne utlama. Hele karışın, sinde aşık. Aşık mıydı, vakdeleşik mele canlaşım. Canım, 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 canlaşım. İkimizni küken, tüzgen sabır iken. Bәхетебез әнә янәшә. Күзгә күз карашып, вәгъдәләр алышык. Әйдәлек хәерле сәгатьтә. Яндырып, ала йөрәкне утлама, әллә карашың. Синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәлә җанлашым. Җаным, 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 җанлашым. Яндырып, ала йөрәкне утлама. Әллә карашым, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәлә җанлашым. Җаным, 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 җанлашым. Вот булардан да хәпәт. Молодцы. Габриэль Фонтана, Пауло Бу ананасны кем алып килде? Хит-парадны Фәнил Вакказов дәвам итә. Фәнил йолдызлыгы буенча үлчәү. Әле бу көннәрдә генә гәҗиттән үлчәүләрдән бик яхшы адвокат чыга дип укыган. Өстәвенә, Фәнилдә гаделлек хисе бик көчле икән. Мин тагын бер һөнәрне атыялам, җырчы алып баручы булмасам, спортсмен булыр идем. Бала вакыттан үземне бу эшкә әзерләдем. Бик күп шөгыльләндем. Үсә төшкәч кенә моның өчен кирәкле урында турырга кирәклеген аңладым, дип бүлеште шоумен. Фәнил Вакказов сезнең экраннарда бергәләп карыйк.
Yalnızlık ağır idi, yüreğimde davul idi. Süyü bilen dünyama kötüp algan bәхет келді. Сен табылған жерімде, табылдым мен жаным өзімде. Мәхәббәт татлы икән, йолдызларда яқты икән. Толқынларда адашмас, янәшәңдә булам җилкән. Вәгъдә бирде күкләргә, гомерләрне бергә үтәргә. Сөям сине, капканыңа эләктердең мине. Хәйрәтнең бар икән өстеңә, яныңа барам. Сөям сине, хыялларым шында ашты мине. Мәңгелеккә яратырга сине, яныңда калам. Хистәрдән уяурып, мөҗизаны синнән көттем. Күбәйсен дип таттарым, миңа ул кыз бүләк иттең. Мәңге яшә мәхәббәт, син күкләрдән безгә әманәт. Сөям сине, капканыңа эләктердең мине. Хәйрәтнең бар икән өстеңә, яныңа барам. Сөям сине, хыялларым шында ашты мине. Мәңгелеккә яратырга сине, яныңда калам. Сөям сине, капканыңа эләктердең мине. Хәйрәтнең бар икән өстеңә, яныңа барам. Сөям сине, хыялларым шында ашты мине. Мәңгелеккә яратырга сине, яныңда калам. Хит парадның чираттагы катнашучысы яшь башкаручы Зарина Асылкаева. Зарина белеме буенча хукук белгече, әле күптән түгел генә югары уку йортын тәмамлап диплом алып чыккан. Бу өлкәдә зур уңышлар яулый алган булыр иде дип уйлый. Хәзер юрист эше турында бөтенләй уйламыйм. Шоу-бизнес үзенә алып кирип китте. Баш аягым белән иҗатта. Ә менә музыка белән дуслыгым барып чыкмаса, билемнең бәлки кирәге дә чыгар иде ди җырчы. Зарина Асылкаева турында сөйләдек, клипы белән дә танышыр вакыт җитте. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, һауларын, кызылын, акларын. Минем бит җаныма үрелеп, наз көтеп тилмергән чакларым. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар,
Şeşekler bulak etsin ming'a Şeşkege şeşkeler sıngarım Yüreğin üşüse sağışta Min sina жылымны урармын Şeşekler bulak etsin ming'a Bulsa da alırның türlüsü Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin süyün bilgisi Şeşekler tisula demesin Altında boylıkta bir günlük Güllerin getirgen mehabbet Şeşekli süyün ömürlük Şeşekler bulak etsin ming'a Bulsa da alırның türlüsü Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin süyün bilgisi Şeşekler bulak etsin ming'a Bulsa da alırның türlüsü Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin süyün bilgisi Şeşekler bulak etsin ming'a Bulsa da alırның türlüsü Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin süyün bilgisi Güllerin süyün bilgisi Алдағы резидентыбыз Камелия. Балашақтан жыршы булырға қиыланған. Әгер дә бу теләге тормышқа ашмаған булса, Камелия таксист булган булыр иде. Мин тизлекне автомобильләрне яратам. Аллага шөкер, соңгы 5 елда бер генә штрафта килгәне юк. Руль артында йөрүемә барлыгы 20 ел булды. Хәзер хатын-кызларда такси булып эшли. Мин дә урнашыр идем ди җырчы. Камелия турында мәгълүмат бирдек. Шушы урында әйтә алмыйм исемле җырына күз салыйк.
9-нчы урынга җырчы Сөмбел Билалова урнаша. Мәктәп Сөмбелнең тормышында аерым бер роль алып тора. Ул укытучыларны бик яраткан, мәктәптә бик яхшы укыган 11-нче сыйныфны алтын медальгә тәмамлап чыккан. Иҗади тормыш суырып алып кирип китмәсә, Сөмбел мәгариф системасына китәсе булган икән. Берәр татар мәктәбе я гимназиясенә урнашып башлангыч сыйныфларны укытыр идем. Үземне педагогикага багышлар идем дип уртаклашты Сөмбел Билалова. Канатланып алып ұшты мине уйларым, иңнәремә назылар сарылганда бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине сиңа тартылдым, бар йөрәкнең барлы канатларын саклый әле сөеп алтыным. Куллар кулда, күзләр күздә булды, мин яратып сине туймадым. Сөю тәмен тойган мизгелемдә бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын саклый әле сөеп алтыным. Яратылган җанның шитлекләрен ачтым, тыймадым. Язмышымны сиңа тапшырдым да, бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бар йөрәкнең барлы канатларын саклый әле сөеп алтыным. Саклый әле сөеп алтыным. Саклый әле сөеп алтыным. Музыкаль каймакны зәвыклы блондинка Айлин дәвам итә. Айлин шоу-бизнеска кирип китмәсә дә, югалып калмас иде. Мин чит телләр өйрәнәм, һөнәрем буенча актриса, репертуарымда берничә җитди роль бар. Үземне бизнес-вумен буларак та күрәм, эшмәкәрлек белән дә шөгыльләнә алыр идем дип сөйләде җырчы. Айлинның үзен карарда вакыт җитте. Игътибар экраннарга. Көлт-көлт сәгатьнең телләре саный мизгелләрне, көннәрне, төннәрне берәмләп. Вакыт җитми кала һәр чак, көткән чакта озак.
Рафис Калимуллин үзен нинди рольләрдә күрә икән? Беренчедән, Рафиска машина җыны кагылган. Пассажирлар да йөк тә ташый алыр идем ди. Икенчедән, Рафисны әти-әниләре мактыйлар. Синнән менә дигән терлекче чыгалыр иде. Авыл сиңа бик килешә дип әйтәләр икән. Рафис, мин авыл хуҗалыгында да файдалы кеше булар идем ди. Әйдәгез, бик еракка киткәнче Рафис Калимуллинны үз ампуласында карыйк. Синсіз таңын ары таң міне, Янашемді сені болмасаң көңіл толы зары міне. Таңларымы да сен менім, Язларымы да сені менім, Мәхәбәті милләріні де, Назарымы да сені менім. Таңларымы да сен менім, Язларымы да сені менім, Мәхәбәті милләріні де, Назарымы да сені менім. Иртәләре дә таң кышы, Мине көкләргә күтәргән өчен сөюм икән шушы. Таңларымы да син минем, Язларымы да сине минем, Мәхәббәте милләріні дә, Назарымы да сине минем. Таңларымы да син минем, Язларымы да сине минем, Мәхәббәте милләріні дә, Назарымы да сине минем. Музыкаль каймакны Айдар Тимербаев дәвам итә. Без Айдар әфәндене җырчы, композитор һәм саунд продюсер буларак беләбез. Иҗаттан кала тагын кайда эшли алачагын да төгәл әйтеп бирә алам. Айдар Тимербаевның үз бизнесы бар. Туган ягы Савада ипи сату белән дә шөгыльләнә. Графигы буш булганда вакытын авылда үз йортында үткәрергә тырыша икән. Алдагы клибыда туган ягында төшерелмәдеме икән? Игътибар экраннарга. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен
сайын сағынамын сені тағында сын болса да көріп бүтінлейге дейіп қайтарасым келе яныма сен қойларда жаным ғұмыр өткен сайын сағынамын сені тағында сын болса да көріп бүтінлейге дейіп қайтарасым келе яныма Bir көріштік бары, ләкин істеп қалды көз алдымнан кетмей қарашым неге біз неге ойламаған бірді Йөрәкләрнең ярсы яннасын Син қойларда жаным ғұмыр өткен сайын сағынамын сені тағында сын болса да көріп бүтінлейге дейіп қайтарасым келе яныма Қойларда сен бүгін көрін әлі көрін болар иді бәлки аңлашып Ұнықтырылық түгел, әлі дә бит көңіл Сенің янда ері адашып Сен қойларда жаным ғұмыр өткен сайын Сағынамын сені тағында Сын болса да көріп, бүтінлейге дейіп Қайтарасым келе яныма Сен қойларда жаным ғұмыр өткен сайын Сағынамын сені тағында сын болса да көріп бүтінлейге дейіп қайтарасым келе яныма сын болса да көріп бүтінлейге дейіп қайтарасым келе яныма қайтарасым келе яныма Хит-парадның бешлігін жыршы Ирка ашып жібері. Ирка жыршы болмасаң, кім болырден деген сұрауға жауап беруге қиынсына. Ол өзін біле башлағаннан берлі жырлау турында қияланған. Ғұмыры бойы өзін бары сәхнәдә генә күргән екен. Ирканың иң татлы хыялы тормышка да ашкан. Ул бүген мега популяр жырчыларның берсе. Хит-парадта «Кура җиләк» диеп моңлана жыршы Ирка. Җиләк эшкәндер дип чакырдым урманнарга ике бергә күмелдек без хуш исле кураларга коела инде куралар җилектә аралардан ялгызым йөрим адашып куралы аланнарда
популяр җырчылар рейтинги буенча искә үрмәлибез. Мирзаяновлар гаиләсе ниләр эшләгән булыр иде икән? Алмаз белән Зөлфирә бу турыда сөйләшкәннәр. Үзләренең балачак хыялларын да искә алганнар. Икесенә дә медик булу турында уйлар килгән булган. Тик моның өчен бик күп эшләргә, тырышырга кирәк дигән фикергә килгәннәр икән. Ә бүгенге көндә Зөлфирәнең өстәмә сертификатлы массажист һөнәре дә бар. Ул аңа пандемия вакытында бик ярдәм иткән. Ә Алмаз мин Зөлфирәнең менеджеры булып эшли алыр идем ди. Мирзаяновлар гаиләсе экраннарда. Ұшырадыңда юлларымда, келсең хәзер уйларымда, асла күрмәсәм дә юксыңа. Құдайыңнан бүләк етерсин, миңа шундый кирәк битсин, синнән башка тормыш юксыңа. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатта. Шәшләрне шәшләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син бит минем ул шарым канатым. Бар канатым итеп тоям, күзләреңә карап туймам, сиңа бәхтемне назлап дәшәрмен. Барлы язны шүәлгә итәм, тоеп яшәр сәйсине иркәм, Тик син диеп янып яшәрмен. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатам. Шәшләрне шәшләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син бит минем ул шарым канатым. Күзләреңне йом әле. Минем сиңа күп тулы йолдызлар бүләк итәсем килә. Әзерме? 1, 2, 3, әйдә! Яшигәле янып бергә, җитеп гомер көзебезгә, бара кошлар кебек парлашып. Шылатырмын назларымда, бүләк итеп язларына, сине генә сөеп яратам. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатам. Шәшләрне шәшләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син бит минем ул шарым канатым. Зур рәхмәт йолдызларыгыз өчен. Туган телдә бик күп хисне җөмләгә төреп була. Әйтергә теләгәнне әйтеп бетереп була. Туган телдә тик бер хисне җөмләгә төреп булмый. Аны ничек яратканны әйтеп бетереп булмый. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатам. Шәшләрне шәшләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр,
Музыкаль каймакның эшлегенә күз салыйк. Биредә Әлфия Шарипова. Әлфия үзен дизайнер итеп күрә. Төсләр палитрасы, фактуралар, стиль, булар барысы да башкаручыга бик кызык. Көннәремне генә түгел, тормышымны да бу өлкәгә багышлый алыр идем. Интерьер дизайны минем өчен бик кызык өлкә, ди Әлфия Шарипова. Бу атнаның көмеше Арсен Камакаевка китә. Арсенның төп һөнәре иҗаттан ерак. Ул туган ягы Бардыда капма-каршы өлкәдә эшли.
Иҗатта кайнамасам да, эшмәкәр я блогер була алыр идем. Хукук дәресләре укыта алам, мондый тәҗрибәм дә бар. Шулай ук гитарда уйнарга өйрәтә, волейбол уены тренеры була алам, дип санап китәрсең. Булган кешедән бар да була дип юкка гына әйтмиләр инде. Арсен Камакаев бар өлкәдә дә өлгерә. Өстәвенә музыкаль каймакның икенче позициясенә дә урнашкан. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, бер күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттың. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Ходай биргән төрле сынауларны, иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне, уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Хит парадның алтынын тапшырыр вакыт җитте. Мәртәбәле беренче урынга җырчы Илгәрәй урнаша. Илгәрәй турында балта астасы дип әйтергә була икән. Плитка, ламинат, паркет җәю, отделка ише эшләр җырчыда зур кызыксыну ята. Төзелеш, ремонт эшләренә зур энтузиазм белән алына икән. Моңа өстәп күпчелек җырчылар сыман Илгәрәй такси эшенә дә уңай карый. Бер дә булмаса, кешеләр йөртер идем ди Илгәрәй. Әйдәгез хәзер аның җырына да бергәләп тукталыйк.
Кеше бакчасы матур дип, өз бакчаңа таш атыма. Якыннарым арасында ышанычлы югалтыма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Кеше бакчасына кереп, шит җимешкә кагылма. Ятлар тормышына кереп, сагыш булып ягылма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була? Кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алынасыңмы? Алынам. Мин бит сине яратам. Шуны белтик җиде ятлар, ул бит синеке түгел. Кайгы хәсрәткә салыр да, ут итәр җаныңны гел. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Яр белән бәхетле бул. Булган хаталарым өчен гафу итегез мине. Җырчыларга якын булган эшләрне һәм өлкәләрне карап уздык. Атнаның иң популяр җырлары һәм җырчыларын да ачыкладык. Сез музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Мин Рамил Шәрәфиев, саубуллашам. Чао!